Құтлау сәлемләрен таратырга безгә нык ошый. Күңелләр күтәрелеп, кәйфләр күбәләктәй оша башлый. Бүген дә шушы почетлы эшне дәвам итеп, районыбызның күркәм хатын кызы, гүзәл юбилярша Наилә Расимовна Аделованы тапшыруыбыз аркылы котлыйсыбыз килә. Махсус аңа багышланган Иске Кулаткы бистәсеннән котлау хаты килде. Якыннары: әтисе Расим Ахатович, апасы Гөлфия Расимовна, улы Рафаэль, килене Руфия, оныклары Эльнара, Рената, сеңлесе Фәрида Расимовна, тормыш иптәше Марс Жиганшевич, уллары Руслан, киленнәре Әлфия, оныклары Расул һәм Самир аны онытылмаслык юбилее белән ихластан котлыйлар. Кадерледән дә кадерле булган кызым, сөекле сеңелем, апабыз Наилә Расимовна. Гомереңнең иң гүзәл мизгелләре, шомыртлар шәшәк атканда матур юбилей каршылыйсың. Син үзең дә яз фасылының бар гүзәл шәшкәләреннән матурлык, наз һәм ягымлылык җыйгансың төсле. Барыбызга карата нык игътибарлы, гел кайгыртучан булып яшисең. Тормышыбызның авырлыкларында да, шатлыкларында да без гел бергә. Наилә апабыз белән безне тормыш нык бәйләгән. Без бер туганнар гына түгел, ә инде хезмәттәшләр дә, шул ук вакытта ул балабызның беренче укытучысы да, дип дәвам итә Руфия бу хатны. Шунлыктан ул безнең тормышта ихтирам яулаган хөрмәтле кешебез. Аның шул кадәр акыл, тәҗрибәсе күп, кайчактан калып күзләр тимәсен дибез. Әлеге бәйрәмендә бар кылган изгелекләре өчен рәхмәт әйтеп, аңа кояштай озын гомер, даладай киң бәхет, таулардай олы шатлык, гаилә тынычлыгы һәм имин көннәр телибез. Белеп яшә, синең тормыш, яшәгән елларың китап язардай, үрнәккә куярдай гомер. Шуның өчен без синдәй туганыбыз белән горурланып яшибез. Якыныбыз, юбилеең синең килеп җитте гомер уртасы. Әле тагын шуның кадәр еллар безнең белән язсын торасы. Кадерлебез дисәк ялгышмабыз, хөрмәтлебез дисәк хак сүзләр. Янәшәңдә булган кешеләргә наз киләшә синең бит күзләр. Гомерләрең матур җырдай уссын, борчуларга урын булмасын, кайгыларны кичерүләр өчен, я бер Аллам, таңнар тумасын. Без телибез сиңа чын йөрәктән, бары бәхет, бары куаныч. Һәр чак булсын якын туганнарың, сөенеч тә сиңа таяныч. Кадерле Наилә Расимовна, якыннарыгызның сүзләреннән чыгып, алар сезне нык хөрмәт итүләрен аңладык. Бәйрәмегезне бизәп, алда матур җыр яңгырый. Юбилеегыз котлы булсын. Тормышның бір шулы шағында ташламасын безне сабырлык, жеңіп шығардай көшілер булсын, иңне басқан шақта ауырлык, матур дөньяларны көмеке біз, юк бары кирәкмәстәй зарларга, тормыш юллары киң ачыла, мақсатлары барларга. Уфтанмыйк, зарланмыйк, тормыштан зарланырга юктыр сәбәбе. Гомер кыска, бүген яшәле, тукталганчы сәгате.
сез күшіңні қапламасын үлән юлыңны ғұмірлер барың езгілігіне бүгін берсін барлық жылыңны матур дүнияларыны көмекі біз yok бар керекместей сарыларға тұрмыш юллары кең ашыла мақсатлары барларға бүгін ярат сағышыны тарат кімге көпні ғұмір берілген матур дүниясы келешекте нелер болашағын кім білген матур дүнияларына көмекі біз yok бар керекместей сарыларға тұрмыш юллары кең ашыла мақсатлары барларға уфтанмайық зарланмайық тұрмышадан зарланырға жоқтыр сәбәбі ғұмыр қысқа бүгін яшәле тоқталғанша сағаты ғұмыр қысқа бүгін яшәле